Луиза Рахимит тапшырубызны башлап җибәрик. Яхшы кәеф белән яңа елның икенче атнасын төгәлләп, атнаның икенче көненә аяк басабыз. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Сезнең өчен манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиза Закирова белән Алмаз Гәрәев. Бүген һәр беребезгә йыламый, балалар бакчасына барырга, шатланып эшкә чыгарга, сессияны уңышлы тәмамларга, ял итүчеләргә вакытларын күңелле һәм файдалы уздырырга насыйп булсын. Эшләүчеләргә зарланмыйча, соңга калмыйча эшкә килеп җитәргә. Тапшырыбызның кунакларын барлык. Бүген бездә кунакта экологик компания вәкиле Альбина Шаһияхмәтова, Тарих фәннәре докторы, археолог Фаяз Хуҗин, полиция подполковнигы Ленар Гәрәев, һәм Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһанша. Үзебезнең инде быел юбилей елына аяк баскан сәхифә Тайсырга 100 ел сәхифәсендә Лилия Гыйззатуллина. Без сынап карыйк бу пәрәмәчләрне. Халык кышның матур көннәреннән файдаланып калырга тырыша. Бәйрәм узса да, без алга табада оригиналь рецептлар тәкъдим итәрбез. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә Зинур Насыйбуллин иҗатына игътибар юнәлтербез. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Рим Гыйниятуллин белән таныштырырбыз. Яңа елга кем ничек керә? Кемдер зур планнар корып, Кемдер үрмәләп, кемдер әйбәт кенә. икенчеләр елның беренче көннән үк тормышларына зур үзгәрешләр кертергә тырыша. Өченчеләр астрологлар фаразы белән танышырга ашыга. 2020 елда йолдызлар нәрсә эшләргә, яки киресенчә, нәрсәдән баш тартырга киңәш итә. Хезмәттәшебез Ләйсән Билалова җиткерер. Согласно древней легенде, древний император позвал к себе всех зверей, и пришла к нему хитрая, быстрая крыса. Борынгы риваят буенча император бөтен җәнлекләрне үз янына җыя. Иң беренче булып җитез һәм хәйләкәр күсе йөгереп килә. Шул рәвешле ул Кытай йолдызнамасын башлап җибәрү хокукына ия була. Күсе гади җәнлек түгел, аңа ярау җиңел булмаячак. Ул бездән максатчанлык һәм активлык таләп итә. Буш сүзләрне яратмый, бездән конкрет гамәлләр көтә. Представителем данного знака Кушкар. Йолдызлар әлеге билге вакиленә уңайлы чор вәгъдә итә. Әмма моның өчен эшләргә кирәк. Кушкарлар, киреләнмәгез. Тормышка җиңелрәк карагыз. Эгоизм, агрессивлык максатларга ирешергә комачаулаячак. Тельцы. У тельцов будет достаточно стабильный. Үгез бозау. Үгез бозауларда тотырыклылык чоры карьера үсеше көтә. Ел дәверендә романтик һәм җылы мөнәсәбәтләр вәгъдә ителә. Якыннарыгыз, гаиләгез мөһим роль уйнаячак. Близнецы. А для того, чтобы добиться финансового благополучия, Игезәкләр. Матди иминлеккә ирешү өчен игезәкләргә төптәнрәк уйланырга тәкъдим ителә. Хисләргә бирелмәгез. Эшегезне алыштырырга тырышмагыз. для раков предстоящий год будет достаточно напряженным. Кысла, эштә интригалардан яраграк торыгыз. Үзегезне яңа өлкәдә сынап карарга киңәш ителә, белем алу дәрәҗәгә ирешергә булышачак. Львы. Крыса представителям данного знака приготовил очень много больших сюрпризов. Арыслан, күсә әлеге йолдызлык вакиленә шактый сюрпризлар әзерләгән. Күп очракта аларга күңелле булыр, ә калган вакытта киресенчә сабыр һәм игътибарлы булырга кирәк. Девы. Представители данного знака ждет стабильность практически во всех сферах. Кызларны бөтен өлкәләрдә тотырыклылык көтә. Аларның уңышлары тулысынча үзләреннән тора. Весы. Весам предстоит очень активный год. Үлчәү. Үлчәүләр өчен бу ел бик актив булачак. Әгәр сез матди тотырлыкка ияргә телисез икән, эшләп тапкан акчагызны 7 кат үлчәп тотарга туры килер. Күченүгез ихтимал. Скорпионы. Скорпионам придется поумерить свой пыл, особенно в работе. Шаян. Шаяннар эштә яну куркынычы бар. Сак булыгыз. Төрле аферларга эләгү мөмкинлеге зур, мавыгып китмәгез. Стрельцы. 2020 год станет для стрельцов одной большой
авантюры. Крысы готовы Укша. для них. 2020 елда укшыларны авантюра көтә. Күсе аларга да сюрпризлар әзерләгән. Гаҗәп. Әмма елның хуҗабикәсе укшыны якын күрә. Ул аңа ярдәм итәчәк һәм дөрес юл күрсәтәчәк. Козероги. У козерогов работа будет в приоритете. И Кәҗәмегез. Кәҗәмегезләр өчен иң беренче чиратта эш. Барысы да үз тәртибе белән барачак. Хезмәттәшләрегез белән уртак тел таба алырсыз. Җитәкчеләр казанышларыгызны югары бәяләячәк. Водолей. Деньги к водолеям будут приходить легко, но также легко они будут с ними и прощаться. Будьте Сукыяр. Акча сукыярлар кулына җиңел керәчәк һәм җиңел чыгып та китәчәк. Тормышыгыздагы үзгәрешләргә чыдам булыгыз. Юк бар сатып алмагыз, акчаны саклап тотыгыз. Рыбам 2020 год принесет профессиональный взлет и подъем. Балыклар. 2020 ел балыкларга һөнәри яктан булышачак. Сезне яңа үрләр көтә. Барысына да кем икәнлегегезне күрсәтергә вакыт килеп җитте. Вазифагыз һәм хезмәт хакыгыз тиешле дәрәҗәдә булачак. Кысламы син, кәҗәмегезме? Күсе елы һәрберебез өчен уңай булсын. Моңа иң мөһиме чын күңелдән ышанырга гына кирәк. Шын күңілі болуы керек башта. Кәйфігіз нинди болса да, мұны башқаларға көрсәтмеше, әр вақыт йылмайып йөрегіз. Мәселен, Алмаз кебек тиз генә кәйфне һәм йөзгә чыккан хисләрне яшерә белмисез икән, аквакрим ярдәмгә килер. нигә юк, шырайны сытып йөргәнче, грим белән йөрү күпкә хәерле. Кызлар бигрәк тә күбәләк яраталар. Төрле чәчәкләр, малайлар инде. Арслан шикелленә. Гади кеше өчен ул бер маска, боди арт тәнне тулысынча төсле краскаларга буяу кебек тоелыр. Ә чынлыкта ул бит тиресенә төрле сурәтләр ясау. Моны күбрәк балалар ярата. Бәйрәмнәрне күңеллерәк, бизәклерәк итә, кәефне дә күтәрергә менә дигән мөмкинлек. Гомеремдә булай ни эшләрмен дип уйламаган идем әлбәттә. Баштан инде шул аквагрим миннән килеп чыкты. Инде аквагрим белән бик яратып эшли башладым. Үземнең 4 балам бар, алар да гел бәйрәмнәрдә аквагрим ясатып, әни дигәч, инде үземә дә кызык булып китте. Нинди краскалар белән эшлиләр икән дип, шулай эзли үзем краскалар сатучысы булып та чыктым. Рәсемне ясау озак вакытны алмый ди Рәзилә, кимендә 1 сәгать. Анысы да сурәтнең катлаулыгына карый. Монда төп корал спонж, спик кейп. Мин баштан кызыма 4 яшьдә бантик эшли башладым. Интернеттан үзем карап, төрле шундый матур бантиклар эшләдем. 1 ел ярым тирәчә мин бантиклар белән шөгыльләндем. Инде аннары шул аквагрим, уже яулыклар, макияж. Әлбәттә миндә иң яхшы краскалар кайсы икән? Балаларга зарар китерми торган, аллергия бирми торган краскаларны эзләдем, әлбәттә таптым. Аннары күп кенә Уфа шәһәрендә краскалар нитеп инде заказ биреп үзем шөгыльләндем. Аннары инде кисточкалар бик мөһим, яхшы кисточка булырга тиеш. Инде аларын да заказ буенча бик шундый профессиональ кисточкалар белән эшлибез. Бүтәне инде теләк дип уйлыйм, иң зурысы теләк булырга тиеш. Тырышлык һәм килеп чыкмый дип кулларны аска төшермәскә. Рәзиләгә төрле шәһәрләрдән мастер-класслар карарга, өйрәнергә киләләр. Моның биткә бер зыяны да юк. Кыска гомерле булса да, фотосурәттә һәм хәтердә күңелле мизгелләр озакка сакланачак. Йылдызнамәгә мөрәҗәгать итеп, 2020 елга планнар кордык. Гел елмаеп йөргә вәгъдә бирдек. Хәзер яңа шөгыль турында уйлансак та була. Әтең пыялаш түгелдер бит. Бу шөгыль күңел өчен шифа да, иске әйберләргә яңа сулыш өрүдә булырга мөмкин. Иң мөһиме бер шарт зарур. Кул эшләренә битараф булмау кирәк. Пыялага икенче сулышны хәбәрчебез Гөлинә Шаймуллина һәм героебыз Светлана Шәвәлиева белән бергә бирербез.
Хөрмәтле тамашачылар, без бүген Светлана Шавалиеваның остаханәсендә. Ул инде иртәнге сәгатьләрдән алып үзенең яраткан шөгыле белән шөгыльләнә. Светлана, исәнмесез? Исәнмесез. Менә күреп торам, сезнең монда ниндидер инде үрнәкләр бар. Бүген нәрсә эшләргә җыенасыз, нәрсә планлаштырасыз? Бер матур гына бәлүр канат ясамакчы булганым. Шуңа күрә шушындый җиңелчә генә эскиз ясадым да инде хәзер шуны сезгә ничек ясаганны күрсәтмәкче булам. Башта эскиздан пыялага аның сурәтен төшерәбез. Аннары пыяла кисү белән шушылай итеп Хәзер пыяла эшләрен бер-берсенә җилем ярдәмендә ябыштырабыз. 11 елдан бирле мин шушы пыяла белән шөгыльләнәм. Һәм елдан-ел тагында ныграк ошаган сымак миңа тоела. Үзем химик эколог буларак бик кызыксынам экология проблемалары белән. Пыяланың калдыклары бит алар бит таралмый торган шүп инде. Шуңа күрә шул таралмый торган шүпне ничек кенә матур әйберләр ясарга була микән дип башыма уйы килде дә инде. Шуннан мин инде әкренләп язый башладым. Тора-бара Светлана Шавалиеваның эшләре белән бик күп кешеләр кызыксына башлый. Мәктәп укучылары да зур теләк белән остаханәгә экскурсиягә йөриләр икән. Балалар безгә килгәндә аптырыйлар алар башта. Мәйтәм, бер шешә алып килегез барыгызда. Юган, чип-чиста, матур пыяла шешә алып кил. Нәрсә кирәк диләр. Һәм мин аларга шешәләрен алып калам да, бүләк итеп инде, алмаш-тилмәш ит була бит инде. Шушындый җибеткән шешә бирәм. Сөйнәләр инде. Бик кызык була, Аның әле әтиәниләреннән нары кызык була. Сөйләшкән арада каләмнең лешләре бер-берсенә ябышкан да. Димәк, аны эретер вакыт җитте. Канат тагын да матур булсын өчен без аны махсус бу кагаз инде янмый торган кагаз шундый мин аларга ниләр сырлар төшердем, сырлырак булсын өчен яшай итеп куябыз да. Аннары шушлай бергә итеп пичкә куябыз. Эшләнмә мичтә бер тәүлек 900 градустан ким булмаган температурада сакланырга тиеш. Пыяла каләм эре безгә кирәкле формасын алган вакытта Светлана Шавалиеваның остаханәсе белән якынрак танышыйк. Биредә нәрсә генә юк. Пыяла эшләнмәләрдән кала майлы буяулар белән ясалган картиналар да бихисап. Аларның күп өлеше өйдә әле ди ханым. Иҗади уйларымны тормышка ашырырга гаиләм булыша. Алар ярдәм итеп тормаса, бер нәрсә дә килеп чыкмас иде ди ул. Республикада витрашчылардан кала пыяла белән эшләүчеләр аз, чөнки бу бик кыйммәтле шөгыль. Материалын да, инструментларын да, махсус мичләрен дә читтән кайтарга кирәк. Пыяла белән эшләү зур игътибарлыкны, түземлекне таләп итә. Берничә минутка мичекне иртәрәк ачтың икән, эшләнмәң шундук шартлый, ярылып китә. Без бүген андый хәлгә калмабыз дип уйлыйм. Менә бу пич хәзер суынды. Пыяла эреде. Без печне ача алабыз. Менә шушындый бәлүр канат килеп чыкты. Безнең табигатыбызның чисталыгына ел әйләнәсендә куркыныч яный. Шуңа күрә әгәр дә үзебезнең табигатьне без кешеләр сакламасак, кем саклар? Шул уңайдан кунакханәдә без экологик компания вәкиле Альбина Шәһәфәтова белән әңгәмә корырбыз. Альбина, саумысыз, хош килдегез. Әйбәт, исәнмесез? Сезне яңа елның 14нче көне белән. Рәхмәт, сезне дә. Тирә-юньдә бәйрәм атмосферасы сизелсә дә, инде иске яңа ел җитү белән күпләр чыршыларын алып куярга ашыга. Аңлашыла, ясалма чыршылар безнең балконга, сарайга озатыла бер елга. Ә менә чын чыршылар белән ни эшләргә, аларны кая куярга? Чын чыршыларны, аларны шүп контейнерларга саларга кирәк түгел. Һәм ярамый да әле, Һәм ярамый. Ие. Безнең компания 2016 елдан чыршылар кабул итү пунктлар ачты.
Бу елда Казанда 2 пункт эшли һәм Яршаллыда 1 пункт эшли. Казандагысы берсе Гадел Кутуй урамында 160-нчы йорт янында, икенчесе Мега сәүдә үзәге янында, Җиңү проспектында урнашкан. Яршаллыда 1 пункт ул автосборочный проездның 29-нчы йорт янында урнашкан. Нәрсәгә җыялар аны? Кая ул агачларны кая илтәләр? Аның гомумән тормышы алга таба. Бөтен җыйган агачны без Татарстанның фермаларына илтәбез. Анда Занинский дигән тыкымлы кәҗәләр бар. Алар шыршыларны бик яратып ашыйлар. Шыршылар алар өчен витамин, ие һәм аларның сөт күләмен арттыра дип әйтәләр. Афәрин, Файдалы эштә эшлисез бит. иң шаккат торганы кешеләр бит әле менә шушы шыршыларны җыю урыннарына тапшырырга, илтеп ташларга ашкынамы? Яисә инде гадәттәгечә аның иң шаккат торган бер ысулы бар. Шыршыдан котылуын алып чыгалар да ишек алдында карга кадап куялар. Менә яисә шулай эшләрләрме? Шулай да эшлиләр, әле тәрәзәдән дә алып аталар. Менә чагыштырсак, сез кайсы елны башлап җибәрдегез? 16-нчы елны. Башлап җибәрдегез. Хәзер 20-нчы ел. Менә чагыштырсак, күбрәк алып килә башладылармы? Шыршыларны. Беренче тапкыр без пунктны ачкач, без 100дән артык агачлар җыя алдык. Анарасын ел сайын без пунктларны ачабыз һәм ел сайын күбрәк кеше катнаша. Менә узган елда без 4 тонна агачны эшкәртүгә җибәрә алдык. Кайчанга хәле эшләячәк әлеге урыннар? Безнең контейнерлар январьнан ахырсына кадәр эшләячәк. Анда шыршыларны, наратны, ботакларны алып килергә кирәк. Агачлар чиста, уенчыксыз, пленкасыз буларга тиеш. Уенчыклар белән китерсәләр нәрсә булай? Уенчыкларны үзебезгә калдырабыз, агачларны кәҗәләргә барабыз. Кәҗәләргә уенчыклар кирәк түгел, әйме? Юк, кирәк түгел. Менә бу яңа ел бәйрәмнәрендә безнең тирә-юньгә тагын нинди куркыныч ярый? Экологик яктан. Шыршыларны исәптә тотмасак, алардан башка. Шуп инде тагын нинди куркыныч була. Менә бу шыршыларны илтергә кирәк. Шул рәвешле безнең табигатькә дә бит инде файда ясыйбыз. Кәҗәләрне дә синдерәчәкбез. Ничек аңлатырга моны менә кешеләргә? Ничек җиткерергә менә бу мәгълүматны? Бу эш бу моның өстендә эш алып барасызмы? Барабыз, әлбәттә, үзебезнең социаль сетьләрдә дә без постлар язабыз. Менә без карасак, табигый агачны куллансу ул экология бик күп зыян китерми. Пластик агач яхшырак, әгәр сез аны берничә ел тотасыз, кулланасыз. 10 елдан куллансагыз, бик әйбәт була. Һәм табигый агач ул полигонга якса, ул анда берничә ел чиреп ятачак. Табигатьтә агач бик тиз таркала. Шуп полигонда шундый шартлар юк. Бер яктан шулай, икенче яктан бит менә теге шын агачны кисү, ничектер бары тик бәйрәм өчен генә менә шулай өеңә алып кайту, шулай ук бик матур күренеш түгел бит. Шуннан әйтеп, шын агачларны алар питомникларда үстерәләр. Специально яңа ел өчен. Урамга килеп, менә урлап кисеп алып килмиләр, аларны питомниктан алып киләләр. Контрольдан. Иң мөһиме кирәк түгелдер, игә шын агач алып керү. Нәрсәгә инде бу? Үссен шунда табигатьне баетсын, ул бит күпме кислород бирә безгә өстәвенә. Ләкин ни дисәк тә алып кайткансыз икән, инде матур иттереп махсус урыннарга алып барып тапшырыгыз, зинһар өчен үзебезнең урамны, үзебезнең тирә-юньне, мөхитне пычратмыйк, шүпләмик дигән фикердә безнең Альбина да бездә шулай бит. Мин дә шулай уйлыйм. Реклам вакытында моның турында уйланыр өчен менә берникадәр мизгел булачак, берникадәр вакыт булачак. Аның иҗатында сагышлы ияләр, моңсу шүрәлеләр, баганалар, кабер ташлары урын алган. Рәссам Әхсән Фәтхетдинов әйтерсең лә гади күзгә күренмәгән нәрсәләрне күрә иде дип әйтәләр, аның иҗатын үз иткәннәр. Моңа тагын бер тапкыр Әхсән Фәтхетдиновның 80 еллыгына багышланган күргәзмәгә барып, кайтып, ышанып, инанып булачак. Без кем, каян,
ни өчен килдек? Татарстанның халык рәссаме Әхсән Фәтхетдинов бу һәм башка сорауларга җавапны иҗаты аша эзли. Уйларын хатларга сыйдырып, дусларына тапшыра, фикер алыша. Иң якын сердәше Татарстанның халык шагыйре Раил Файзуллин булган. Аңа рәссам күңелен тырнаган барлык мөһим мәсьәләләрне чәчми-түкми язып барган. Күргәзмәдә 30 хаты тәкъдим ителә. Аның бу әйткән сүзләр һәммәбезнең дә йөрәк кенә барып җитәрлек. Гомумән татар кешесенә түгел, һәрбер бу күргәзмәгә килгән тамашачы аларны якын итәчәк, чөнки алар гомум кешелек безнең кыйммәтләребез турында сөйлиләр. Хатларны укыганда рәссамның эчке дөньясын яхшырак аңлый башлыйсың. Картиналарындагы образларның мәгънәсен, тарихын беләсең, темаларның төрлелегенә гаҗәпләнәсең. Монда мәҗүсилек, фольклор, әдәбият та, сәясәт, социаль проблемалар да бар. Әйтик, менә бу эшләрендә оста рухи гариплек, тирәнтен уйлый алмау, фикерсезлек белән килешмәвен күрсәтә. Әхсән Фәтхетдинов һәр агачның кешенеке кебек үз биографиясе бар дип саный. Кайда, ничек үскән, урман кырыендамы, эчендәме, ачык кырындамы? Рәссам өчен булар барысы да мөһим була. Инде корыган агачка тап булгач, ул аның тормышын, биографиясын буяулар ярдәмендә яза. Туган ил, җир, милләт тарихын сурәтли. Әхсән Фәтхетдиновның иҗаты ул үзе бер театр. Үзенең иҗаты буенча спектакль булу турында да хыялланган икән. Мин аны укыгач бик сөендем, чөнки Галиәскәр Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев һәм безнең яшь режиссер, драматург Илгиз Зәйниев студентлар белән аның иҗатына нигезләнеп, ияләр дигән спектакльне куйдылар кече залда. Үзенең менә эш буын дигән аның инде экспликациясе да бар. Бәлкем безнең бүгенге яшь режиссерларыбыз рухланып, шушы картиналарны караганнан соң, бәлкем яңа шундый спектакльдә сәхнәгә куярлар. Картина кысаларында уелып язылган сүзләр, җөмләләр аерым бер мәгънәгә ия. Монда шагыйрь фикерләре дә, Әхсән Фәтхетдиновның үз уйлары да бар. Һәр сүзе күңелгә үтемле, җөмләсе аерым бер фәлсәфә. Горур җанга ни кирәк дип сорау куям. Лаек биек түбә кирәк, көнең килгәч егылыр өчен. Рәссам Әхсән Фәтхетдиновның эчке дөньясы, иҗаты, уй-фикерләре белән сез дә таныша аласыз. Күргәзмә ай дәвамында эшләячәк. Түгәрәк даталарга бай елга аяк бастык. Шуларның берсе ул әлбәттә ТССР оешуына 100 ел. Бу вакыйгага әзерлек инде 2015 елда ук башланган. Быел исә Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы оештырылуга 100 ел тулу елында тантаналы чаралар республикада гына түгел, ә Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрендә, хәтта татарлар күпләп яшәгән чит илләрдә дә оештырыла. Безнең тапшыруда бу әлеге зур чараны шитләтеп бетә алмый. Шуңа ТССРга 100 ел сәхифәсен тәкъдим итәбез. Лилия Гыйзатуллина 2020 елның беренче чыгарылышына ныклап әзерләнде. Исәнмесез, республика районнары буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген Тукай районына юл алабыз. Каманың сул як ярында республиканың төньяк көнчыгыш өлешендә урнашкан ул Тукай районы. Административ үзәге Йорчаллы шәһәре. Минзәлә, Сорман, Зәй, Түбән Кама, Алабуга районнары белән чиктәш. 1920 елга кадәр Тукай районы Минзәлә өязенең Уфа губернасына кабыла. 1920 елда яңа оешкан ТССРга керә. Район буларак 1930 елда барлыкка килә. 1970 елның 20 апрелендә Тукай исеме бирелә. Тукай районы Йорчаллы шәһәре белән бәйле. Бу шәһәрне авыл хуҗалыгы продукциясе белән тәэмин итү өчен оешкан район дисәң дә ялгыш булмас. Районда авыл хуҗалыгы җитештерү, эшкәртү сәнәгате үсештә. Мәдәният, сәнгать өлкәләрендә республикабызга күренекле шәхесләрне бирә. Алар арасында шагыйрьләр Фәннур Сафин, Рәшит Гәрәй, Гөлшат Зайнашева, җырчы Татарстанның халык артисты Зөһрә Сахабиева да бар. Районның гербына күз салыйк. Төп фигура алтын арыслан, җәнлекләр патшасы, көчне һәм куәтне, ышанычны һәм батырлыкны гәүдәләндерә. Таякка беркетелгән 7 көмеш тасма күп милләтле халыкның дуслыгын чагылдыра. Гербның аксыл зәңгәр чите Тукай районының Кама елгасы буенда урнашуын белдерә.
Хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Халык сынамышлары буенча гыйнвар ни кадәр коры һәм салкын булса, җәй дә шул кадәр исерәк килә. Тик кызганыч дип әйтимме, бу ай әлегә җылы тора. Бу анда температура тагын да күтәрелә. Атна башында көннәр 2-3 градус салкын булса, азагында 1 градуска кадәр җылыта. Кайбер көннәрне кар явыр дип көтелә. Әлеге мәгълүмат Яндекс һава торышы интернет порталыннан алынды. Мин синең белән саубулашам, исән-имин булыгыз. Лилия, бик зур рәхмәт, сәхифәң ел буена дәвам итә күрсен. Әмирхан Еники күңел карурманының тургайы ди Илдар Юзеев. Аны чыннан да кеше күңелендә аулаушы язучы доктор дип тә йөртәләр. Безнең кайбер вакытта тупас тыйла башлаган тормышыбызга сакчыл караш, изгелек, ярдәм кебек төшенчәләр кирәк була башлый. Шундый вакытта Әмирхан Еники китабын кулга алу зарурдыр. Академик Лихачевның бер интервьюсын оқыдым. Һичшиксез телләр сакланырга тиеш. Әгәр телләр бетсә, кешелек дөньясы бик күп нәрсә югалта дип. Аңардан сорыйлар, менә революция хәтле. Петроградта бу милләтләргә һәм милли телләргә мөнәсәбәт ничек иде дип. Менә шуларга каршы әйтә, ни тыю юк иде ди. Мәсәлән, татарларның үзләренең мәктәпләре бар иде Петроградта ди. Газетләре бар иде. Газетләре бар иде. Әле ул Петроградта бит әле ул. Патша яшәгән шәһәрдә. Аксакалларның сүзе, киңәше кирәк заман. Үзләре юк инде, әмма кайбер сорауларга җавапны китапларыннан табып була. Әмирхан Еникинең әсәрләре яңадан басылып чыкты мәсәлән. Бу инде күптән көтелгән китап. Шулай укучыларыбыз тарафыннан гомумән Әмирхан Еники аның иҗаты гомумән матурлык бер сүз белән атасаң да булыр иде. Чөнки аның бик үзенчәлекле менә ул кешенең җанын, аның бөтен рухи халәтен шул хәләттәге нечкә аңлаган кеше, аңлаган язучы безнең классик әдибебез. Аның менә бу җыентыкта берничә хикәясе һәм повесте басылып чыкты. Бу китапның үзенчәлеге шунда ки, тагын бер аның тышлыгы, ул да булса, бу тышлыкны безнең профессиональ рәссамнарыбыз түгел, абгади студентлар ясады. Ул да булса Казан федераль университетының филология институты белән безнең менә хезмәттәшлек бар. Шул студентлар эксперименталь хәлдә, эксперименталь рәвештә менә шушындый тышлык ясадылар. Яңа китапта да урын алган матурлык хикәясен Татарстанның халык артисты Хәлим Җәлалов укый. Әнисе өчен уңайсызлану дигән нәрсәнең әсәре дә юк икән Бәдретдиндә. Кайда ул уңайсызлану? Бер кемне күрмичә, бары әнисенә генә. Аның менә шул башта безне ширканырга мәҗбүр иткән шадра, чалыш, акайган күзлегенә йөзенә карап, ул скрипкасын уйнады. Аның менә шул яшерен сагыш, яшерен генә кызгану белән үртелгән җитди җылы карашында әнисен üzülüp yaratу гына түгел. Аны беткәнче аңлау, кадерләү, юату сизелеп тора иде. Нозын сүзнең кыскасы менә шул, аны менә кич югы башлангыч классларга хәтле мәктәп, ул татар мәктәбендәме, хәтта урыс мәктәбендә дә булсын, мәҗбүр итәргә кирәк, мәҗбүр иттереп кертергә кирәк телне укытуны. Менә шунда гына аны коткарып булачак хәзер. Матурлык хикәясендәге ана образы миңа бүген ана телен хәтерләтте. Самуар артыннан гына баласына карап утырган ана күз алдыма килә дә, йөрәгем тагын үкси башлый. Кемгәдер йодрык селкеп кычкырасым килә. Ямсыз түгел бит ул, матур бит ул, матур, матур, матур. Бәдретдиннең әнисе. Күңелне дауладык, хәзер инде без яраткан сәхифә тамак ягын кайгыртсак та була. Рухи азыктан грузиннарның милли ашларына күчик. Бу илнең йөзе булган хенкали әзерләрбез.
Минем әзерләп караганым бар, һәм бу ризыкны мин тиз һәм җиңел әзерләнүче ризыклар исемлегенә кертәр идем. Әзерләп караган бар, ләкин ашадым дип әйтмәдең burada. Ашатмадың әллә? Авар, Даргин, Гвакури, Лезгин, Азербайджан, Чабан, хинкалиларның нинди генә юк. Бүген кайсын әзерләрбез икән? Хинкали. Ул комыр эченә төреп пешерелгән ит. Ләкин төрле халык аны төрлечә әзерли. Хинкалиның 1000 төрле рецепты бар. Менә мәсәлән, грузиннар әлеге төр ризыкны ничек пешерә һәм ничек ашый икән? Хинкалина грузин милли ризыкларының визит карточкасы дип әйтергә була. Ул Пшуари дигән шәһәрдә барлыкка килгән. Ансыз грузин кухнясын күз алдына китереп булмый. Әлеге ризыкны грузин хатыннары ирләрен сугышка озатканда пешерә торган булганнар. Күп кенә яралы солдатларга хинкали ашатканнар. Ул аларга көч биргән. Алар тизрәк терелгән. Иткә кушылган сарымсак белән суган антисептик ролен уйнаган. Хинкали эчендәге шулпа солдатларга көч биргән. Яу курында булучылар тизрәк савыккан. Аның шифасы тиз тигән. Здравствуйте, гамардёбы генацвали. Сегодня мы приготовим еще одно грузинское блюдо, которое является гордостью и визитной карточкой Грузии, и это хинкали. Хинкалины пешерер өчен безгә ит тарткычтан чыгарылган ит, сарымсак, кинза, петрушка һәм төрледән-төрле тәмләткечләр кирәк булачак. Комыр ясар өчен исә 1 килограмм унга 300 грамм су салабыз. Тесто для хинкали готовится очень долго. Его нужно тщательно... Хинкали өчен әзерләнгән комыр тыгыз булырга тиеш. Ул әзер булгач, аны җәябез һәм түгәрәкләр кисәбез. Аларны да үз чиратында җәяргә кирәк булачак. Для фарша мы сегодня возьмем говядину. Сюда мы кладем лук, добавляем немного чеснока. Эшлек өчен без иткә сарымсак, суган, кинза белән петрушка салабыз. И по желанию можно добавить немножко приправу зру мелкую. И обязательное условие для фарша нужно добавить... Әзер булган фаршка 1 стакан су салырга кирәк булачак. Бу эшлек шулпалырак булсын өчен эшләнә. Әзер булган эшлекне комыр эченә салабыз. В идеале защипов должно быть от 19 до 21. Делаем защип, заворачиваем. И получается вот такой хинкалик. Обязательно нужно образовать воронку для того, чтобы хинкали не слиплись. Хинкалиларны кайнап торган суга салырга кирәк. Суда ул 10 минут пешергә тиеш. Наши хинкали готовы. Варились они у нас 10 минут. Подаются они без соуса, но обязательно с перчиком. Ашап энергия топлагач, biraz инде актив хәрәкәт итеп ял итсәк тә буладыр. Бер тапшыруда без салам тутырылган капчыкларны замана ватрушкалары белән чагыштырдык. Һәм әлегеге капчыклардан аермалы буларак, бу күңел ачу чарасы кайбер вакыт бик күңелсез хәлләргә китерергә мөмкин. Бәйрәм кәефе кайгылы хәбәр белән алышынмасын өчен берничә киңәш тәкъдим итәбез. Ватрушкаларда шу бары тик махсус, шуның өчен кырылган тауларда гына рөхсәт ителә. Ятып та, басып та, паровоз кебек тагылып йөрүдә катгый рәвештә тыела. Бары тик җайлап утырып, яхшы итеп тотынып, шамасын белеп кенә йөргәндә, бу күңел ачу чарасы бәхетле мизгелләр бүләк итәчәк. Тирәнкүл тирәсе мөгаен көзен язын гына бераз тынып торадыр. Шыр-шу килеп, җәй буе су кыйналар монда, кыш көне чаңа-чаңгы шуалар. Яшел тәпиләренә алмаланып кар яткан мәгърур наратлар арасыннан хузурланып чыгасың да, тау итәгенә сибелгән халык арасына кереп, кышның рәхәтен, тәмен туя башлыйсың. Без кичкенә вакытта җә зур чанага тиялеп, яисә капчыкка салам тутырып, яки полиэтиленга, яки зур тимерләнгә утырып шуа идек. Ә хәзер менә халык теленә ватрушка дип кергән сноутюблар модада икән.
Я biz de sınab qarayıq alasa bu beremeşlerini. Рәхәт, малай. Сноутюб тиздә җилдерә, куркынычсызрак та икән ул. На ватрушках на самом деле безопаснее, чем на ледянках ездить, потому что они хоть и, может быть, некоторые скажут, что Бәлки кемдер ледянка белән идарә итеп була, ә сноутюб белән юк дип әйтер Рөстәм. Әмма чынлыкта ледянка тауның яртысын төшеп җиткәнче борыла башлый. Бигрәк тә кечкенә бала утырган булса, ә сноутюб борылса да туктап калмый. Ул киң, нык, тауны төшеп җитмичә туктамый, рәхәтләнеп шуасың. Дуслары, хезмәттәшләре белән тауны шомарта һәм куркынычсызлыкны контрольдә тота. Рөстәм 4 еллап инде сноутюблар прокаты белән шөгыльләнә икән. Үзем тау шуарга яратканга ди. Әмма һәр уенның кагыйдәләре бар. соблюдать дистанцию, чтобы впереди тебя... Дистанцияны саклау мөһим. Синнән алдагы кеше төшеп җиткәнне көтәргә кирәк. Ә инде финиш зонасында озак маташмауың хәерле. Biz uğramla uzağızla demir çanasızları bir kın kilse yıkla canı uyatırız sızgarıp Boyun vurdum baya Zangır yollarını beylep kaytıp dinlesin bayan Boyun vurdum baya Zangır yollarını beylep kaytıp dinlesin bayan Өстенә шикәр пудрасы сипкән май кабартмалары мыный, кызыктырып яталар. Тәмен бер белеп алгач, шуган сайын шуасы килеп тора. Берсеннән берсе ваграк бала чага белән бер рәттән тау шуының рәхәте соң. Монда бар да тигез, монда күңел шат, монда һәркем бала чагына кайта. Безнең татар кайда гына сибелеп яшәми. Мәсәлән, монгол татарлары, ягъни монголлар белән яшәүче татарлар. Кайсы дөрес икәнен без инде тарих дәресендә ачыкларбыз. Бу елның 1нче дәресенә рәхим итегез. Укытучыбыз шулык Фаяз абый Хуҗин, тарих фәннәре докторы, археолог. Фаяз әфәнде, укытучыбыз, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез. 1нче дәресебез яңа елның 14нче көне белән сезне. Рәхмәт. Димәк, яңа ел башланып китте, ниһаят. Uzun kanikulardan soң siz соңгы дәресне оныткансыздыр да инде. Нәкъ менә татарлар турында без сөйләшә башладык, әмма сөйләшеп бетермәдек, дәвам итәрбез дидек. Ягъни мәсәлән, ул ничегрәк? Безнең бит элегрәк тә сөйләшкән бар инде монгол татар яулары турында, Болгар шәһәрләренең юкка чыгуы турында, әмма мин хәзер шушы темалардагы актаплар турында, бәхәсле мәсьәләләр турында күбрәк сөйләмәкче булам бит инде. Ягъни 1223 елда башта, аннан соң 1236-га тикле безнең болгарлар белән очрашалар монголлар. Җиңәләр ахыр чиктә һәм алар шушы урта идел буенда, түбән иделдә үзләренең төп территориялар итеп Алтын Урда дигән дәүләт төзиләр. Алтын Урда дәүләтендә кемнәр яшәгән соң? Әлбәттә, монголлар һәм татарлар дип әйтәләр. Чөнки алар бит җиңгән халык, Кем җитәкчелегендә җиңәләр? Шул Шыңгыз хан җитәкчелегендәме? Шыңгыз хан үлгән була инде. Аның оныгы Батый хан. Аның Сөбедей исемле бик көчле шундый бөек полководецы була, сугышлар белән нигездә ул җитәкчелек итә. Димәк, Алтын Урданы 2 милләт тәшкил итә бит инде, монголлар һәм татарлар. Аның милли составы бик төрле була. Чөнки
Алтын Урда ханнары кул астында калган халыклар бит әллә кая китми. Алар шул җирләрдә калалар. Әмма монголлар да була, татарлар да була. Барыбер сугыш бетеп, бераз тынычлангач, менә бу яулап алучылар, аларның күбесе кире үз ватаннарына кайтып китә. Югыйсә, җирләр дә бик матур, безнең яклар инде әйтергә кирәк, Идел дә бар, әйме күңелләренә хуш килми, күрәсең, барыр туган як үзенә тарта инде. Кайберәүләр менә бу күпме булган соң монголлар дигән сорауга монгол татарлар икесе бергә инде төрле җавап бирәләр. Элегрәк миллионга якын дип әйтәләр иде. Аннан соң 500 меңгә, аннан соң 300 меңгә төште. Хәзер академик, антрополог бар иде Алексеев, Валерий Павлович Алексеев. Ул әйтә, бөтен исәпләүләргә караганда монголларның саны 50 меңнән артмаган. Монгол сугышчыларының саны 50 меңнән артмаган. Гаскәриләр инде бар. Әйе, аларның кайбер чиракта гаиләләре белән килергә мөмкин алар, әмма һәр сугышчының бит бер генә аты түгел, кимендә 3 аты булган. Ягъни, мәсәлән, 50 мең сугышчының 150 мең аты, әйме алар әле коралланган ук җәя белән бик куркыныч кыяфәттә димәсәң, шундый дәһшәтле бер армия тәшкил иткәннәр алар. Әйткәнемчә, әйе, алар арасында татарлар да була бит инде. Кемнәр алар татарлар икән, без һаман төгәл генә әйтә алмыйбыз. Алар төрки кабиләләр булганмы? Бәлки монголлар булгандыр, монгол телендә сөйләшүче. Һәр хәлдә алар ике телне дә белгәннәр. Инде Рәшидетдин булай ди татарлар. Татарлар булгач, татар булганнар инде бөтенесе дә. Айырма бар. Монгол телеме, татар телеме. Рәшидетдин фарсы язучысы әйтә, алар ди үз телләрендә сөйләшәләр, әмма төрки телне дә беләләр. Ягъни, мәсәлән, ничек аңласаң шулай аңла инде. Һәр хәлдә икенче бер тарихчы әйтергә кирәк, гарәп язучысы Әл-Асир булай ди. Алар төпләнеп калдылар шушы җирдә, бер өлеше, 50 меңнең бер өлеше. Менә бу Алтын Урданың төп җирләре Түбән Идел, ул Кыпчаклар җире. Кыпчаклар безнең татарлар, башкортлар, казаклар Кыпчак теле группасында сөйләшә. Менә ул Дәшти Кыпчак дип йөртелә торган җирләр, Кыпчак даласы. Әстерхан, Волгоград, Саратов тирәләрен. Әйе, шул тирәләрдә яшәгәннәр Кыпчаклар, дөрес, алар безнең якларга да менеп җиткәннәр. Кыпчаклар составында ди, аз санлы монголлар да, татарлар да эреп юкка чыкты ди. Ягъни, мәсәлән, менә безнең хәзерге вакытта татар теле дигән телебез инде Кыпчак теле башлыша. Кая киткән Болгар теле, болгарлар итәл, болгарлар җирләрендә басып, болгар җирләрендә басып алалар бит алар. Бер кая китмәгән. Беренчедән, болгарлар шундый хәбәрләр сакланган инде, документлар. Болгарлар алар телләре ягыннан хәзәрләргә бик ошаш, бер яктан. Икенче яктан, болгарларның телләре Кыпчак теле кебек инде. Ягъни, мәсәлән, Кыпчаклар, болгарлар һәм татарлар да, татарлар минемчә барыбер монголлар белән килгән сугышчы татарларны күз алдында тотам. Алар төрки халык булырга мөмкин, чыннан да. Аларның бөтенесе бергә кушылып, менә хәзер без татар теле дип йөртелә торган тел барлыкка килгән. Әмма үзара мөнәсәбәтләр нинди булган монголлар белән татарлар арасында? Алар бит бер армияда сугышкан кешеләр инде. Бер армияда сугышкан кешеләр, менә шул Батыйхан җитәкчелегендә дус булган. Дус булган. Әмма менә монголлар һәм татарлар һәм икенче яктан болгарлар арасында нинди мөнәсәбәт? Ансы, әлбәттә, инде болгарлар яулап алынган җирләрдә кул кушырып ятмаганнар. Монголларга каршы, татарларга каршы көрәшкәннәр. Җику, алтын чәч искә төшерсәгез, менә шул чырларында гомумән сурәтләнә. Нәтиҗә итеп шуны әйтәсе килә. Нәтиҗә итеп шуны әйтәсе килә.
Ул тарихта инде без бөтенебез дә буталып, чолганып, менә шулай итеп укмашып, төрки халыклар. Әлбәттә шулай. Шулай булып Әлбәттә беткәнбез. шулай. Менә бу татар монгол или монгол-татар яуларының нәтиҗәсендә шул бит. Әйме, басып алдылар бик күп җирләрне. Әйткәнемчә, Тын океаннан Атлантик океанга хәтле дип шартлы рәвештә әйтәләр инде. Бик күп җирләр. Һәм менә бездә алар үзләренең эзләрен калдыра әлбәттә. Беренче чиратта татар дәүләте дип йөртелгәч, аның Болгары да, башкасы да инде татар исеме ала. Татар исеме болгарларга ябышып кала, әмма болгарлар юкка чыкты дигән сүз түгел, әле алар үзләренең яшәүләрен дәвам итәләр. Рәхмәт. Безнең дәресебездә юкка чыкты дигән сүз түгел. Без укуыбызны дәвам итәбез. Ел дәвамында инде тарих дәресебезне укып, үзебезнең тарихка карата булган белемебезне арттырырбыз, баетырбыз дип өметләнәбез. Замана ыгы-зыгылы булган саен спортка игътибар арта гына кебек. Бу нәрсәдән киләсең? Бүгенге көндә кешенең вакыты бик кадерле. Ул һәр нәрсәгә өлгерергә тырыша. Шуңа ул сәламәтлегенә бик игътибарлы булырга тиеш. Спорт үзеңне формада тотуның иң кулай чарасы. Бәлки бу фәлсәфә безгә дә тиз арада шпагатка утырга ярдәм итәр. Аның тормышка файдасы булса әлбәттә. Шпагат ясарга телисез, әмма нәрсәдән башларга белмисезме? Бәлки ялкаулыкны гына җиңә алмыйсыздыр. Бәлки күнекмәләр ясаганнан соң иртәгесе көнгә буыннар, аяклар авыртадыр. Шулай да тренер Альмира Сафина әйтүенчә, теләгең көчле булса, берничә көн шөгыльләнсәң, шпагатка утырырга мөмкин. Моның өчен нинди күнегүләр ясарга кирәк? Бүген шулар белән танышырбыз. Хәзер аяк буыннарын язабыз. Аякны тиздән бөкләп, өскә күтәрәбез һәм әйләнә ясыйбыз. Аяк табанын 90 градуска борып куябыз һәм шүгәли башлыйбыз. Пружина рәвешендә шүгәлибез һәм туктап калабыз. Җиңел тыелса да катлаулы күнегү. Аяк туры, кисәк өскә күтәрәбез һәм әкрен генә җиргә төшерәбез. Утырган килеш сул аякны сузабыз. Уң аякны бөклибез. Тез ян-якка карап тора, сул аяк бармаклары безгә карап торырга тиеш. Җилкәбез төз. Сулышны чыгарганда әкренләп аякка таба бөгелә башлыйбыз. Икенче аяк белән дә әлеге күнегүне кабатлыйбыз. Ике тез аякны бергә сузып, аякларга таба бөгеләбез. Уң аякка тезләнәбез, сул аяк белән бер адым алга. Кулны өскә күтәрәбез, җилкәбез төз. Суларга онытмагыз. Аннан уң аякны бөклибез дә, сул кул белән аны тотып торабыз. Икенче аяк белән дә әлеге күнегүне кабатларга онытмагыз. Хәзер күнекмәләрне ничек үзләштергәнебезне тикшереп карыйк. Әйе, шпагатка утырыр вакыт җитте. Ләкин беренче көнне үк өметләр акланмаса, борчылмагыз, чөнки шпагатка утыру кешенең конституциясенә бәйле. Шуңа күрә күнегүләрне даими кабатлап тору мәҗбүри. Айдалмас, тырышып, булышым ярдәм. Син үз эшеңне бел. Социаль челтәрләрне ачсак, кешесе, олысы чаңгы шуа. Кайберәүләре тау чаңгысыннан, сноубордтан да куркып тормыйлар. Яллар җитү белән урманнарга, тау булган җирлекләргә җыелып чыгып китәләр. Алла, кырсак мускулына ярамады, катты берсе. Без кыюлар исемлегенә кермәгәнгә күрә бу тамашаны студияда гына утырып күзәтәбез инде, яме? Кышны кар бурансыз гына түгел, чана чаңгыларсыз да күз алдына китереп булмый. Һәр кайсыбыз бер генә тапкыр булса да кыш айларында чаңгыга баса. Әмма спортның әлеге төре һәр яклап зур әзерлек сорый. Беренчедән спорт костюмы. Көндәлек тормышта салкын булмасын дип кат-кат киенүгезне онытып торырга туры килер. Чаңгыда шу өчен каралган өске кием җылы, әмма җиңел булырга тиеш. Әлбәттә, инде һава торышына бәйле булырга тиеш сезнең киемегез. Беренчедән ул термокиемнәр, термобелье.
Шулай ук, әгәр дә сез актив шөгыльләнәсез икән, тиз скоростьлар, тизлек белән йөрисез икән, бу очракта әлбәттә кеше тирли, шуңа күрә термобелье сайлаганда да, термокием сайлаганда да тирене тиз арада чыгара торган материал кирәк. Аннары термобелье өстеннән әгәр суыграк һава торышы була икән, киелә монда инде хәзер менә шул хлопок материалларыннан толстовка булсынмы, инде булса да джемпер булсынмы, монда өстеннән аннары җил үткәрми торган куртка киелә. Икенчедән аяк киеме. Җылы итекләрегезне салып, спорт ботинкаларын кисәгез генә, чаңгы шуның шын тәмен татый алырсыз. Аякка әгәр дә сезнең чаңгы өчен махсус ботинкалар булса, алар әлбәттә туңдырмыйлар, анда аяк башлар нәрсәләр киергә кирәк түгел. Бер кат носки белән, ике кат носки белән яки махсус җылы иши носкилар белән кисәгез, бик уңайлы булачак. Перчаткаларга килгәндә, гади генә перчаткалар, идән нинди генә перчатка булса да киергә мөмкин. Моның бер нәрсәсе дә юк, ләкин бик җылы булмасын инде, чөнки күпмедер вакыттан соң куллар да тирли башлый, кул җылына башлый, һәм алар бик калын булмаска тиеш, чөнки чаңгы таягын тотканда, күргәнегезчә алар бик нәзик. Аларны тотканда уңайлы булырга тиеш. Чаңгыга басыр алдыннан тагын бер мөһим киңәшкә колак салыгыз. Күзләрегезне саклагыз. Була, әгәр дә карлы һава торышы була икән, җил каршыга була икән, ул вакытта гади генә махсус күзлекләр дә бар, ләкин инде менә минеке, мәсәлән, велосипед күзлеге. Кояш яктысыннан гына түгел, ультрафиолет нурлардан, кар бураннан, җилдән һәм механик җәрәхәтләрдән дә сакланырга кирәк. Димәк, кояшта кия торган гади кара күзлекләр туры килмәячәк. Кыш көне чаңгыларда шуганда, кояшлы көндә бигрәк тә махсус өченче саклау категория булган саклау күзлекләре кияргә кирәк. Әлбәттә, инде тау чаңгылары шуганда 4нче категориялы саклау күзлекләре кияргә кирәк. Әлбәттә, инде икенчедән бигрәк тә саклану чаралары, ягъни агачлар арасында үткәндә ботаклардан сакланырга, чаңгы таягының күзгә эләгүеннән сакланырга, бер артлы барганда чаңгы таяклары күзгә эләкмәскә тиеш, чөнки инде безнең ашыгыч ярдәм кабинетына андый кешеләр мөрәҗәгать итә. Кышкы урманда чаңгы шулында яхшырак нәрсә бар икән? Көндәлек мәшәкатьләрегездән арынып чаңгыга бассагыз, сәламәтлегегез дә ныгыр, уңай энергия һәм яхшы кәеф тә кыш буе сезнең юлдашыгыз булыр. Кабат исәнләшеп, сезне манзара тапшыруын карарга чакырабыз. Кышның нәкъ уртасына, ягъни экваторына килеп җиттек. Ул безне хәтта җиңелчә генә бураны, оппак кары белән дә сөендерде. Саулармысыз, хөрмәтлеләр, без манзара тапшыру үз чыгарылышын дәвам итә. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә Зинур Насыйбуллин иҗатына игътибар юнәлтербез. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Рим Гыйниятуллин белән таныштырырбыз. Татар халкының гимнына әйләнгән Габдулла Тукайның туган тел шигыре бик күп шагыйрьләрне ана телебезгә багышланган шигырьләр иҗат итәргә тәрде. Туган телебезгә багышланган тагын бер шигырьне бүген Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә ишетербез. Кадерле телевизор караучылар, безнең шигъриятебездә гаять талантлы шагыйрьләр иҗат итте. Менә аларның берсе Зинур Насыйбуллин иде. Аның гомере кыска булды. Ул нибары 41 яшьтә бакыйлыкка күчте. Үзе исән чагында аның бердән-бер китабы Тәлгәш дигән җыентыгы басылып чыкты. Менә үзе вафат булганнан соң каләмдәшләре Гамнәр илендә дигән китабын бастырып чыгардылар. Кичкенәдә төшкенә дигәндәй, иҗаты зур булмаса да, Зинур Насыйбуллинның шигърияте бик тә зәвыклы иде. Сәнгатьчә югары кимәлдә эшләнгән әсәрләрне мирас итеп калдырды.
Аның туган телебезгә багышланган ике шигыре бар. Менә аның берсе «Туган тел ул» дип атала. Туган тел ул, бар тарихың шагыла торган тел ул. Бүгенгең һәм киләчәгең сагында торган тел ул. Туган тел ул, ялгыз түгел, күп телләргә туган тел. Туган түгел телләргә дә сүзләр бирә торган тел. Туган тел ул, бездән соңда яшәр өчен туган тел. Бүгенгедән киләчәккә дәшәр өчен туган тел. Күрәбез, Зиннур Насибуллинның туган тел турындагы бу әсәре үзенең зәвыклылыгы һәм фикер ягыннан күп мәгънәне сыйдыруы белән аерылып тора. Казан республика халкын гына түгел, бүтін дөньяга сибелгән татарларны берләштерүче бер урын. Бүген дә мәркәзебездә урнашкан студиядан бөтен милләттәшләребезгә Үзбәкстаннан килгән сәламнарны җиткерәбез. Рим Абдулла улы Гыниятуллин 1943 елда укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе Абдулла Гыниятуллин, әнисе Бадыгуль Нуриева, чыгышлары белән Татарстан һәм Башкортстан якларыннан 30 еллар ахырында Үзбәкстанның Самарканд шәһәренә күчеп киләләр. 1941 елда Римның әтисен фронтка алып китәләр. Сугыштан яраланып кайта. Тормыш киртәләренә карамастан күп еллар авыл мәктәбендә укыта. Әнисе Бадыгуль белән алар 6 бала, 10 онык тәрбияләп үстерәләр. 2000-нән артык укучыга белем бирәләр. Әти-әни безне кичкенәдән үк эш сөючән, кешеләргә ярдәмчел, мәрхәмәтле итеп үстерделәр, ди Рим Гыниятуллин. Hiç нәрсәдән курыкма диләр иде. Кирка, лопатка и лом, вот татарский диплом. Мондай диплом белән һичкая югалмыйсың дия иде. Менә бу шуның өчен иң кеше эшчән булырга кирәк. Сиңа кем булса, бер нәрсә сорап килсә, һичкайчан юк димә. Әнкәем аннан да акыллы кеше иде. Ул әйтә иде, балам, кемгә булса ачулансаң, ачуыңны саклап йөрмә. Үзеңне ачуыңны саклап йөреп, үзеңне зәһәрләп йөрмә. Авыл мәктәбен тәмамлагач Рим Абдулла улы Ташкент төзелеш техникумына укырга керә. 1962 елда Самаркандка кире кайта һәм әти-әнисенә ярдәм итү өчен ташчы булып эшкә урнаша. Әти бичара бик авыр иде. Ул мине чакырып, балам, мин дөньядан үтсәм, кемгә кала балаларым, сеңелләрең, энеләрең? Мин бар, менә шуның өчен чакырдым ди. Тизрәк шул эшләй башла. Соңрак төрле юнәлешләр буенча югары белем ала. 2 институтны тәмамлый. Шул елларда булачак хатыны Тәнзилә белән таныша. 2 уллары дөньяга килә. 34 яшьтә өйләндем. Аңайча өйләнергә вакыт булмады. Мин бит иң зурсы булган өчен сеңелләрен укырга кирәк, энеләремне укытырга кирәк. Мин бит энеләремне өйләндергәч, кин үзем өйләндем. Милләттәшебез Рим Гыниятуллин дәрәҗәле урыннарда эшли. Ул Үзбәкстан Республикасы премьер-министры урынбасары, мелиорация һәм су хуҗалыгы министры, Арал диңгезен коткару халыкара фондының рәисе вазифаларын башкара. Гомумән милләттәшебез халыклар арасындагы дуслыкка омтылучы шәхес. Аның татар, рус, үзбәк, каракалпак, казак һәм кыргыз телләрендә аралаша алуы моңа дәлил булып тора. Kirpiklerin sinin nige kora, küskelerin kora bulmagaç, yeşereke nige utlar saldın, yalkanında özün yanmagaç. Şulaydı buna biz Özbekistan'da Özbek Tatarları deyip kısaplıyız. Özümüzün millet Tatarımız deyip unutkanımız yok. Ne görüp durasız. Yaman bulsa da, niçik bulsa da Tatarca söyleşerge tırışabız. Enilerimde, singillerimde hemmesi Tatarca söyleşeler. Читтә яшәүгә карамастан телебезне, гореф-гадәтләребезне, милли бәйрәмнәребезне сакларга бурычлыбыз, ди Рим Гыниятуллин. Biz uyatırga kирәк йөрәгеннән һәрбер татарның ул татар икән. Аны ничек уятасың? Сабантуй ул инструмент. Безнең паркыбызда 40 меңнән әз булмый кеше. Ул татарлар өчен, беренчедән татарлар өчен нәрсә өчен кирәк? Алар киләләр, bir ел бер-берсен күрмәгәннәр шунда күрәләр. Әбиләр көтәләр, алар өчен Сабантуй, как говорится, ватаныннан сәлам кебек.
Үзбек, Урыс, башка милләтләргә аларым безнең белән булып татар халкы бар икән диләр. Татар халкының урф-адатлары бар икән. Бүген Рим Гыйниятуллин Ташкент шәһәре татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәгенең Аксакаллар шурасы рәисе. Милләтебез, мәдәниятебез өчен җан атып торучы кешеләр булганда, киләчәгебез якты. 31-нән 1-нә без яңа елны каршы алсак, 13-нән 14-нә иске яңа елны каршы алабыз. Бәйрәм белән сине алмас. Өзең дә шушы ике бәйрәм арасында буталып беттең ахыры. Бәлки кайберәүләр бу көнне гомумән игътибарсыз калдырганнардыр. Туганнар, дуслар белән күрешү өчен сәбәпләр чыгып кына тора. Аллага шөкер. Жыл сайын үткәзәбез жаңа ел шикелле, потому что как бы электән килә, что байрам иске жаңа ел дип әйтәбез инде, шулай итеп жаңа елда шикелле әзерләнәбез дә. Алай зурлап үткәргән дә юк. Яңа елның үзенең 31 декабрьдә, 31 декабрьдә үткәрәбез, каршы алабыз. Иске яңа елга андый зур игътибар биргән юк. Бу минем өчен гади икән, мин аны бәйрәм итмим. Зур бәйрәм дип әйтеп булмый безнең өчен. Без мин аның тарихын беләм бугай. Беләм дип уйлыйм. Ләкин без аны ничек тә зурлап бәйрәм итмибез. Беләбез, уйлыйбыз, ләкин гел яңа ел бәйрәме дип бик котлыйбыз бер-беребезне. Ләкин яңа ел каршылаган кебек түгел безнең өчен нишләптер. Жыл сайын пешерәбез, духовкада каз эшләйбез, салатлар эшләйбез, бишбармак, шулай, токмаш эшләйбез шулай. Бирү юк. Может, эзгенә теге, өстәл әзерләү эзгенә исеме өчен генәдер. Булай, яңа ел бәйрәме кебек түгел. Татарча кинолар карарга яратабыз. Менә яңа чыккан мәхәббәт хакына кинофильмында карадык. Бик ошады. Шу. Яңа елга кем ничек керә? Кемдер зур планнар корып, кемдер үрмәләп, кемдер әйбәт керә. Икенчеләр елның 1-нче көннән үк тормышларына зур үзгәрешләр кертергә тырыша. Өченчеләр астрологлар фаразы белән танышырга ашыга. 2020 елда йолдызлар нәрсә эшләргә, яки киресенчә, нәрсәдән баш тартырга киңәш итә. Хезмәттәшебез Ләйсән Билалова җиткерер. Согласно древней легенде, древний император позвал к себе всех зверей и пришла к нему хитрая, быстрая крыса. Борынгы риваят буенча император бөтен җәнлекләрне үз янына җыя. Иң беренче булып җитез һәм хәйләкәр күсе йөгереп килә. Шул рәвешле ул Кытай йолдызнамасын башлап җибәрү хокукына ия була. Күсе гади җәнлек түгел, аңа ярау җиңел булмаячак. Ул бездән максатчанлык һәм активлык таләп итә. Буш сүзләрне яратмый, бездән конкрет гамәлләр көтә. Представителем данного знака Кушкар. Йолдызлар әлеге билге вакиленә уңайлы чор вәгъдә итә. Әмма моның өчен эшләргә кирәк. Кушкарлар, киреләнмәгез. Тормышка җиңелрәк карагыз. Эгоизм, агрессивлык максатларга ирешергә комачаулаячак. Тельцы. У тельцов будет достаточно стабильный. Үгез бозау. Үгез бозауларда тотыраклылык чоры карьера үсеше көтә. Ел дәверендә романтик һәм җылы мөнәсәбәтләр вәгъдә ителә. Якыннарыгыз, гаиләгез мөһим роль уйнаячак. Близнецы. А для того, чтобы добиться финансового благополучия... Игезәкләр. Матди иминлеккә ирешү өчен игезәкләргә төптәнрәк уйланырга тәкъдим ителә. Хисләргә бирелмәгез. Эшегезне алыштырырга тырышмагыз. Для раков предстоящий год будет достаточно напряженным. Кысла, эштә интригалардан яраграк торыгыз. Үзегезне яңа өлкәдә сынап карарга киңәш ителә. Белем алу дәрәҗәгә ирешергә булышачак. Львы. Крыса представителем данного знака приготовил очень много больших сюрпризов. Арыслан, күсә әлеге йолдызлык вакиленә шактый сюрпризлар әзерләгән. Күп очракта аларга күңелле булыр, ә калган вакытта киресенчә сабыр һәм игътибарлы булырга кирәк. Девы. Представители данного знака ждет стабильность практически во всех сферах.
кыз. Кызларны бөтен өлкәләрдә тотрыклылык көтә. Аларның уңышлары тулысынча үзләреннән тора. Весы. Весам предстоит очень активный год. Үлчәү. Үлчәүләр өчен бу ел бик актив булачак. Әгәр сез матди тотрыклыкка ияргә телисез икән, эшләп тапкан акчагызны 7 кат үлчәп тотарга туры килер. Күченүгез ихтимал. Скорпионы. Скорпионам придется поумерить свой пыл, особенно в работе. Шаян. Шаяннар эштә яну куркынычы бар. Сак булыгыз. Төрле аферларга эләгү мөмкинлеге зур. Мавыгып китмәгез. Стрельцы. 2020 год станет для стрельцов одной большой авантюрой. Укша. 2020 елда укчыларны авантюра көтә. Күсе аларга да сюрпризлар әзерләгән. Гаҗәп, әмма елның хуҗабикәсе укчыны якын күрә. Ул аңа ярдәм итәчәк һәм дөрес юл күрсәтәчәк. Козероги. У козерогов работа будет в приоритете. Кәҗәмегез. Кәҗәмегезләр өчен иң беренче чиратта эш. Барсы да үз тәртибе белән барачак. Хезмәттәшләрегез белән уртак тел таба алырсыз. Җитәкчеләр казанышларыгызны югары бәяләячәк. Водолей. Деньги к водолеям будут приходить легко, но также легко они будут с ними и прощаться. Сукыяр. Акча сукыярлар кулына җиңел керәчәк һәм җиңел чыгып та китәчәк. Тормышыгыздагы үзгәрешләргә чыдам булыгыз. Юк бар сатып алмагыз, акчаны саклап тотыгыз. Рыбам 2020 год принесет профессиональный взлет и подъем. Балыклар. 2020 ел балыкларга һөнәри яктан булышачак. Сезне яңа үрләр көтә. Барысына да кем икәнлегегезне күрсәтергә вакыт килеп җитте. Вазифагыз һәм хезмәт хакыгыз тиешле дәрәҗәдә булачак. Кызганыч, интернет, яңа технологияләр тормышны җиңеләйтү өчен генә түгел, кешеләрне алдау өчен дә файдаланыла. Алар турында тагын бер кат искәртер өчен студиябезгә полиция подполковнигы Ленар Гәрәевне чакырдык. Полковник, саумсыз, хош килдегез. Сезне яңа ел белән, яңа елның 14нче көне белән, сезнең эш бер кайчанда туктап тормый, һәм шул эшегезнең бер юнәлешен, бер тармагын бүген ачыклыйсыбыз килә. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп, сакланганны саклармын дигән мәкаләләрне истә тотып, менә бүген көндә нинди алдаулар турында кешеләрне кисәтергә кирәк? Мошенниклар безнең игълан биргән кешегә шалтыраталар, аларның бу товарны алам дип ашыктырып, алардан информация... Гадәттә банктагы менә счетларын сорыйлар. Сорыйлар, парольләрен сорыйлар, шул арттагы карточканың парольләрен сорыйлар, аннары шалтыратып, аларга килгән SMS кодларын сорыйлар, аннары шул акчалар юк була. Шуны файдаланып мобильный банклары белән файдаланып акчаларын үзләренә үзләштерәләр инде. Димәк, монда бит инде телефон аркылы гына ышандыру кешенә сәләтле кешеләр бит инде булар. Именно шулай. Алар үзенә күрә психологтан ничек инде килгән SMS-ның пароленә кадәр кире шуңа шалтыратып җибәрү, бу бит инде бер караганда әкият моңа ышануда мөмкин түгел. Тагын нинди алдаулар була? Менә бу беренчесен әйтеп киттегез, тагын икенче алдаулар инде мошенниклар үзләре шул нәрсәдер сатам дип игълан бирәләр яки копия ясыйлар икенче страничкалардан шул игъланнарны, аннары шулар безнең кешеләр инде шалтырата шул мошенникларга, аларны мошенникларны тырышып, алдалашып, шулап аларны алсын өчен ашыктыралар, алардан шулай номер карталарын сорыйлар, информацияны, парольләрен сорыйлар. Минем тагын шуны да ишеткәнем бар, менә шулай ук теге игъланнар бирәләр, мисал өчен машина сатам дип. Менә бу машина инде хәзер сатып алучысы бар, сездән кирәк ниндер анда акча, мин сатмас өчен шундай бер дә бар. Бу дөресме? Дөрес, янсызлар бар. Шуны бәлки алар үзләре тулысынча сорыйлар акчаны, либо күпмедер өлешен күчерергә сорыйлар. Шулай итеп кешеләр күчерәләр дә шул мошенникларга. Мошенниклар үзләре обещать итеп яки почта буенча җибәрәләр, бәлки
транспортный компания аркылы җибәргә маташып, шулай алдалашып, үзләре юкка чыгалар инде. Бу икенче төр алдау. Димәк, аңлавыбызча менә ике төрлесен билдек. Башта инде син үзең сатам дип игълан куясың, яисә инде алдаучылар сатам дип бер игълан куялар да, шул сәбәпле синең бүтән карта номерларын, мәгълүматларын синнән алдап юлдап алып, шул рәвешле синең счеттагы, банктагы акчаларыңны үзләренә китәләр. Тагын өченче төр бар дип тә беләбез. Алдаулар моны белән генә шикләнмидер әле. Социаль ширтәрдә аккаунтларны ызламай итеп, страничкалар дип йөртәләр инде хәзер бездә. Шул кеше исеменнән үзләренең танышларына җибәрәләр SMS сообщениялар. Сәлам, хәлләрең ничек? Сәлам, хәлләрең. Акча биреп торабыз. Үземә дә килгәне бар. Килгән генә түгел, мин әле менә шулай торып аккаунтымны взломать итеп сез әйтмешли, дусларыма шундый хәбәрләр таратканнар да бар. Кешеләр шуңа ышанып, күчерәләр шул җибәргән карточкаларына и әле дә күчерәләр. Аны бит кат әйтеп искәртеп торабыз, күчермәгез дип. Бүген дә менә булды әле менә ялганлаттылар безнең Казан кешесен. Тоже күчерделәр. Кем эләгә менә шундый самими кешеләрме, кемнәр эләгә кармакка? Эләгәләр шул яшьләр инде күбесе. Яшьләр алар ышаналар, олы кешеләр бәлки яки шалтырата башлар, үзләренең танышлары нәрсә булды дип. Яшьләр шул SMS белән переписываться иткәч, ышаналар, шалтыратмыйча үзләренең танышларына һәм күчерәләр. Biz менә төрләре белән таныштык. Булардан ничек сак булырга? Аңладык инде. Беренче мәгълүматны бирмәскә, әйтмәскә, банк карталарының номерларын бигрәк тә арттагы 3 хәрефен, бигрәк тә килгән парольләрне, бигрәк тә тагын без белмәгән, аңламаган ысуллар бармы? Киңәшләр. Киңәшләр шул әйтмәскә инде шул парольләрне, акчаларны сразу күчермәскә, по первому требованию әйткәнчә мошенниклар безнең сорыйлар бит инде алар кодларны ниләрне. Шул танышларыгызга шалтыратып торга, белешергә кирәкме ярдәме, юкмы на самом деле. И аннары инде шул кармакка эләккәч инде шалтыратырга эшкә эшләр бүлегенә инде. Нинди номер буенча мөрәҗәгать итәргә? 112. Ни кадәр тизрәк мөрәҗәгать итсәң, шул кадәр ялганчыларны, алдаучыларны, җинаятьчеләрне тотуы тизрәк һәм өметлерәк. Шулай. Интернетта булган алдаулар турында без әле киләсе очрашуларда да сөйләшербез. Бүгенгә сезнең белән саубулашабыз. Бездә кунакта полиция подполковнигы Ленар Гәрәев булды. Бәйрәмнәрдә үзегез Казан урамнарына чыгып, кайларда ял иттегез? Набережный буйларында. Казанның бизәлеше сезне сокландырамы? Әйе, бик матур. Без һәр тагын бер кат үзебезнең шәһәребезнең бизәлешенә сокланырбыз. Татарстаныбыз башка милләт кешеләренең күңелләренә дә хуш килә. Бирегә эшләргә дип килгән Өмәр Ялчын Казанда бәхетле көннәр кичерәм дип сөйли. Ашсы остасы Өмәр Ялчынның шәһәребезнең нинди урыннарын яратып өлгергәнен Гөлчәчәк Шәйхетдинова белеп кайтты. Üşürken, sen rüzgarken. Мин әле аңларга өлгермәдем.
Ömer Ялшынның кешеләрне үзенә тарту сәләтен. Ә ул инде Казаннан китәргә җыена. Әмма Казан йөрәгемдә кала ди. Ел ярым Казанда эшләде ул. Казан Палас Байтасига телендә баш ашсу остасы булып. Бүген biz аның белән Казандагы ул яраткан урыннарны барладык. Kazan'a ilk geldiğimde buraya gelmiştim. Ve o zaman yine biraz soğuktu. Çok soğuk değil de. Казанга беренче тапкыр аяк баскач, шушында килгән идем. Ул вакытта да салкын иде. Өем хәзер якында гына. Балалар белән шушында еш киләбез. Моннан күренеп торучы Кремльдә миңа Аккол Шариф мәчете ошый. Улыма да. Evet, rengi falan da güzel ya. Ömer ялгызы гына барырга яраткан бер җир бар. Милли мәдәни үзәк буенда. Казан суның теге ярыннан бу якны күзәтеп утырам ди. Yerler var. Oturuyorum böyle. Bu Çistapolska'yı izliyorum. Bu tarafı Kazan'ı izliyorum. İçim yanar, içim kanar da İsyan geriye bir avuç yalan beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman. Нәкъ төрекләрчә табло, ягъни нарда уйнап, төрек каһвәсе эчә сөйләшәсе булдык. Ömer башта төрек ризыклары белән таныштырып чыкты. Интервьюдан соң татып та карарбыз дидек. Bir tane gösterebiliriz. Mehmet Bey'i çağırayım. O yapsın bize. Şimdi bu şekilde sallıyoruz. 2-1 oldu. Buraya koyuyoruz. Şimdi sen atıyorsun. Benim taşlara karışma ama. İlk geldiğimde kendimi Türkiye'nin... Казанга беренче килгәндә үземне Төркиянең бер шәһәрендә кебек хис иттем ди Ömer. Россиянең башка шәһәрләрендә булдым, әмма монда атмосфера аерыла үзгә. Мәчетләр күп, яулыклы апалар күп. Бу миңа әлбәттә якын. Kapalı ablalar çok. Her yerden. Эше буенча Ömerгә һәр 2 ел сайын диярлек яңа шәһәргә күчәргә туры килә. Төрле җирләр күрәсең, бер караганда яхшы нәрсә инде бу. Үз мәдәниятымны да һәр җирдә танытам булып чыга. Ә гаиләсе белән төпләнеп, Казанда яшәргә карар кылганнар. Bunu buraya getiririz herhalde. Bunu da buraya çekeriz, o kadar. Ben burada Soçi'de oldum, Moskova'da oldum, Krasnodar'da oldum, Kırım'da. Ömer Россиядә, Сочида, Краснодар, Мәскәү, Кырымда, Казанда яшәгән. Казан ничәнче урында дип сорыйм. Кырым белән икесе арасында сайлыйм. Кешеләрнең җылылыгы ягыннан Казан беренчедер мөгаен ди уста. Чөнки төрекләр күп монда, татарлар да төрекчә сөйләшә белә. Dediğim gibi burada sıcaklık insan sıcaklığı. Tatarca mı? Ne biliyorsun şimdi söyle, evet. Ne öğrendin Tatarca? Yarar. Yarar. Haller neçe? Halin nişik? Haller neçe? Nişik? Син татарча сөйләшкәндә сүзнең ни турында барганын аңлыйм диде Ömer. Казан суның теге ярындагы Казан белән хозурлана, кадр артында сөһбәтебезне татарча дәвам итәргә булдык. Ел башында һәр вакыттагыча синоптиклар һава торышын билгеләүче фаразлар белән уртаклаша һәм быел гыйнвар айы җылы булыр дип көтелә ди алар. Менә җылы булыр дигән сүзләрне төгәлрәк мәгълүматлар белән ныгытыйк. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бөгелмә Баулазна кайда кар явачак 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада урыны белән кар температура 2 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида кар көтелә 2 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта сүрән көн кар 3 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буа Чүпрәледә явым-төшемнәр температура 1 градус салкын. Үзәктә Чистай Нурлатмада Ширмешәндә кар 2 градуска кадәр салкын була. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Мәркәзебез Казанда кар явачак, температура 0-2 градус салкын. Җил көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз. Аның иҗатында сагышлы ияләр, моңсу шүрәлеләр, баганалар, кабер ташлары урын алган. Рәссам Әхсән Фәтхетдинов әйтерсеңлә гади күзгә күренмәгән нәрсәләрне күрә иде дип әйтәләр, аның иҗатын үз иткәннәр. Моңа тагын бер тапкыр Әхсән Фәтхетдиновның 80 еллыгына багышланган күргәзмәгә барып, кайтып, ышанып, инанып булачак. Достыма хат күргәзмәсе тагын бер кат безне тирән фәлсәфәгә алып кереп китәчәк. Без кем? Каян, ни өчен килдек? Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов бу һәм башка сорауларга җавапны иҗаты аша эзли. Уйларын хатларга сыйдырып, дусларына тапшыра, фикер алыша. Иң якын сердәше Татарстанның халык шагыйре Раил Файзуллин булган. Аңа рәссам күңелен тырнаган барлык мөһим мәсьәләләрне чәчми-түкми язып барган. Күргәзмәдә 30 хаты тәкъдим ителә. Аның бу әйткән сүзләр һәммәбезнең дә йөрәк кенә барып җитәрлек. Гомумән татар кешесенә түгел, һәрбер бу күргәзмәгә килгән тамашачы аларны якын итәчәк, чөнки алар гомум кешелек безнең кыйммәтләребез турында сөйлиләр. Хатларны укыганда рәссамның эчке дөньясын яхшырак аңлый башлыйсың. Картиналарындагы образларның мәгънәсен, тарихын беләсең, темаларның төрлелегенә гаҗәпләнәсең. Монда мәҗүсилек, фольклор, әдәбият та, сәясәт, социаль проблемалар да бар. Әйтик, менә бу эшләрендә оста рухи гариплек, тирәнтен уйлый алмау, фикерсезлек белән килешмәвен күрсәтә. Әхсән Фәтхетдинов һәр агачның кешенеке кебек үз биографиясе бар дип саный. Кайда, ничек үскән, урман кырыендамы, эчендәме, ачык кырындамы? Рәссам өчен булар барысы да мөһим була. Инде кырыган агачка тап булгач, ул аның тормышын, биографиясын буяулар ярдәмендә яза. Туган ил, җир, милләт тарихын сурәтли. Әхсән Фәтхетдиновның иҗаты ул үзе бер театр. Үзенең иҗаты буенча спектакль булу турында да хыялланган икән. Мин аны укыгач бик сөендем, чөнки Галиәскәр Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев һәм безнең яшь режиссер, драматург Илгиз Зәйниев студентлар белән аның иҗатына нигезләнеп, ияләр дигән спектакльне куйдылар кече залда. Үзенең менә эш буын дигән аның инде экспликациясе да бар. Бәлкем безнең бүгенге яшь режиссерларыбыз рухланып, шушы картиналарны караганнан соң, бәлкем яңа шундый спектакльдә сәхнәгә куярлар. Картина кысаларында уелып язылган сүзләр, җөмләләр аерым бер мәгънәгә ия. Монда шагыйрь фикерләре дә, Әхсән Фәтхетдиновның үз уйлары да бар. Һәр сүзе күңелгә үтемле, җөмләсе аерым бер фәлсәфә. Горур җанга ни кирәк дип сорау куям. Лаек биек түбә кирәк, көнең килгәч егылыр өчен. Рәссам Әхсән Фәтхетдиновның эчке дөньясы, иҗаты, уй-фикерләре белән сез дә таныша аласыз. Күргәзмә ай дәвамында эшләячәк. Кирмәннән үзебезнең студияга кунакханәгә кайтыйк. Бездә кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр актеры, Татарстанның атказаган артисты Фәнис Җиһанша. Фәнис әфәнде, Фәнис абый, Фәнис хезмәттәшем, саумысыз, хош килдегез. Сәлам, коллегам Алмаз. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Исәмез, хөрмәтле телевизор караучылар. Искиткеч хәлләрем. Менә без гүзәллек дөньясында инде манеж күргәзмәсеннән, күргәзмә залыннан бирегә студияга яңадан кайттык. Һәм киләчәктә Алла бирсә зур юбилейгызда 70-80 елларга күргәзмә
эшләргә туры килсә, Алла без анда нинди экспонатлар урын алыр иде? Әлбәттә, татар халык әкиятләренә нигезләгән экспонатлар минем күргәзмәмдә урын алыр иде. Ә сез үзегез йорт ияләренә һәм аларның барлыгына булуына ышанасызмы? Очрашканыңыз бармы алар белән? Әлбәттә, Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең Коръән Кәримендә җиннәр турында бик матур аятлар әйткән. Һәм инде шул Коръәнгә ышанган килеш мин җиннәрнең дә барлыгына ышанырга тиешмен. Үзем дә ышанып куйдым. Сүз башы иде Шүрәле дигәннән Диләфрүзгә 4 кияү. Бу инде легендар спектакль. Туфан ага Миңнуллин иҗат иткән. Инде ул спектакль театрыбызда да беренче мәртәбә куела. Бөтен республика татар театрларында да куелып чыкты диярлек. Ләкин менә бүгенге көндәге бара торганы ның хәлләре һәм язмышы ничек? Алмас, мин сине тәбрик итәсем килә. Сез әлеге спектакль белән инде январь аенда хушлашасыз. Шулаймы ни? Әйе. Апрель аенда сез дип беләм мин. Әйе, Алла бирсә, апрель аенда инде беренче состав әлеге спектакльгә нокта куя. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне барыгызны да әлеге спектакльдә уйный торган 2 составның да уйнын карап калырга һәм инде аны күңелләрегездә озак хатирә булып сакларга чакырып калам. Әлбәттә, Туфан абыйның әлеге спектакльләрен киләчәктә дә куелачак. Ондагы җыр теллелек, шушы безнең милләтебезгә генә хас булган характерлар, ул көйләр, ул диалоглар, ул башка бер авторныкы белән дә буташтырып та чагыштырып та булмый. Туфан абыйның үзенең почеркысы бик матур. Кияүләре булыр, һәр заманның үзенең Диләфрүзе булыр микән? Булыр дип уйлыйм, чөнки бүгенге заман Диләфрүзе дә безнең инде элек колхозда сыерлар саусча, бүген инде ул агрофермада эшли. Шуңа күрә агрофермалар бетмәгән, Аллага шөкер, Татарстан Республикасы, Россия Федерациясе бердәмлегендә бердән-бер республика булды. Менә шушы колхозларны, агрофермаларны саклап кына түгел, аларны торгызу өстендә дә бик актив эш алып барган. Һәм аны карарга килгән тамашачылар әлбәттә инде андагы геройлар арасында үзләрен күреп, шундук танып алалар һәм сөенеп карап утыралар. Шуңа күрә дә әлеге спектакльнең гомере бик озын булды. Бер дистәгә якын. Шулай бит, Алмаз, без Камал театры сәхнәсендә уйнадык. Элекке беренче куелышы инде ул Найла Гараева, анда Шепкинчылар, Рауил, Ирина табыйлар башкаруындагы спектакль бик күп еллар барган, бик озак барган. Менә ул вакытта чагыштырдыгыз, колхоз дидегез, хәзер агроферма, менә киләчәктә дә тагын бер 30 елдан куелганда безнең республикабызда нәрсә булыр икән? Бездер республикабыз космический республика булачак. Шуңа күрә иманым камил, безнең Диләфрүздә бер космостан килгән ниндидер бер шушындый герой булачак. Әлбәттә, минем әлеге спектакльдәге Галим абый, рәхмәт сорауыгызга, шушы образым белән мин иң яхшы кияүләр номинациясында җиңүче дә булдым, мактанып китим. Һәм мине Дилүс абыйның менә әлегенә санап киткән Шепкинчылар арасында әлбәттә инде Дилүс абый бар иде. Менә шушы Галим абыйның Диләфрүз Хафизовнасын мин Дилүс абыйдан алган идем. Яңа елны каршы алдыгыз һәм киләсе елга куйган максатларыгызны теркәп, аларга ирешергә өметләнәсезме? Аллага шөкер, яңа елны туганнарым белән авылда каршы алдым. Һәрбер елның үзенә күрә шушындый бер нәтиҗә ясый торган көне булган өчен декабрьдә рәхәтләнеп кара әз булса да, ләкин явып калган шул аклыкка сөенеп уздырырга туры килде. Планнарга килгәндә безнең театрыбызның планын әйтеп китәргә кирәктер дип уйлыйм, Алмаз. 14-нче, 15-нче, 16-нче февральдә безнең яңа премьера. Димәк, 14 февраль ул гашыйклар көне һәм без әлеге матур гашыйклар бәйрәменә шушындый күңелсез бер гашыйклар турындагы спектакль. Күңелсез димәс. Ну, үләләр бит инде анда. Ләкин репетициялар вакытында карап торганнан соң һәм декорацияларның мин шаккаттым махсус заказ белән ясатылганын, махсус заказ белән кайтарылган бу искиткеч спектакль була. Сүнгән йолдызлар инде ул шулай Диләфрүз легендар спектакль, легендар пьеса. 1000-гә якын ул безнең сәхнәдә уйнаган, бөтен республикаларына, чит төбәкләренә, союздаш республикалар сәхнәләрен йөреп чыккан. Сүнгән йолдызлар белән Урта Азиядә бик зур гастрольләр булган. Ул спектакльнең дә тарихы миңа калса бик әйбәт һәм бик озын гомерле спектакль булыр дип уйлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, сезне шулай ук Фәрит Бикчантаев куелышындагы Сүнгән йолдызлар спектакльне премьерасына чакырып калам.
Бик зур рәхмәт кунакка килгән өчен Фәнис абый. Театрда, инде спектакльләрдә, эштә, репетициядә күрешкәнчә хәтлек. Сау булыгыз, уңышлар сиңа. Рәхмәт Алмаз. Шушы 2020 елны да бергә каршы алырга һәм озатып калырга насыйп булсын. Амин дип кушласы гына кала, бер шулай була күрсен. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Бездә кунакта Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанның ат казанган артисты Фәнис Җиһанша иде. Бу ел ул 2 спектакль белән хушлаша, ләкин нишләтәсең, аның берсе хуҗа булса, икенчесе Дилә Фирүз. Спектакльнең гомере шулай кешенеке кебек башлана да төгәлләнә. Кунагыбыз белән сау буларсак та, безнең киләсе сюжетыбыз иҗаттан ерак булмас. Айдар Сәләхов, музыкант, композитор белән танышыйк. Музыкага бөтен җаны тәне белән кирип китеп, дөньясын онытып, дәртләнә баянда уйнаучы кем булыр дисезме? Таныш булыгыз. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче композитор, виртуоз баянчы, татар егете Айдар Сәләхов. Алабуга шәһәрендә туып үстем, аннары музыкаль мәктәпне анда бетердем. Шуннан соң инде ничектер менә Аллаһ Тәгалә шулай язган булгандыр, Мәскәүгә инде Шнитки дигән колледжга поступаю. Анда белем алгач 4 ел Гнесинка, Российская академия музыки имени Гнесиных дигән вузда белем алам. Шуннан соң ул конкурслар менә шул вакыттан Шниткида укыганнан соң инде без конкурсларда үземнең укытучым белән йөри башладык. Германия, Европа буйлап инде, анда Италиядә, Хытай төрле илләрдә конкурсларда мин беренче урыннар алган идем. Но ул классик яктан, классик жанрында. Бала гаиләдә ни күреп үссә, ышканда да шул булыр диләр. Айдар Сәләхов та иҗади гаиләдә туа. Музыка кораллары аңа бала чактан ук таныш. Беренче танышуым үземнең баяным белән, ул вакытта гармон дип әйтергә кирәк инде, ул бик бәләкәй, аны хәтле крошка дип аталадыр гармоным. Ансын авылда күреп алгач, инде кулдан чыгармадым дирәк кирәк. Үскәч инде баянга күчтем. Үземнең әтием уйнаганы баянда, инде аңа хәтле аның әнисе, үземнең әбием, бабаем, алар гармонда уйнаштырадыр, чөнки аларда инде моң дигән әйбер бар иде. Үземнең әнием инде ул алар әти белән бергә җырлыйлар, халык көйләрен, композиторлар әсәрләрен. Шуңа күрә яшьтән үк мин инде сәхнәдә. Рәхмәт, чөнки инде ул воспитаниедан килә. Үземнең абыем да заслуженный артист Татарстана. Ул Гнесинкалар вузын бетергән кеше, аның группасы бар үзенең, Шүрәле дигән. Анда да җыр моң дигән әйбер. Инде апам Кариев исемендәге театрда замдиректор булып эшли, ул да музыкант. Бүтән семьябыз белән музыкант, шуңа күрә инде монда теге выбора не было никакого, шуңа күрә музыкант булырга туры килде. Яңа елны ничек каршыласаң, киләсе елыңда шулай үтәр диләр. Айдар Сәләхов исә ел сайын бәйрәмне баяннан башка каршы алмый күрәсең. Бүгенгә җиткереләсе мәгълүмат шул иде. Иртәгә сез нәрсә көтә? Иртәгә без эстафетаны Алмаз Гәрәев белән Ландыш Хөсәйновага тапшырырбыз. Авылым иртәсе сәхифәсендә сезне Болык бистәсе районының Торой Урай авылына чакырырбыз. Авылның үзенчәлекле тарихы белән хәбәрчебез Раил Садыртдинов танышып кайтты.
Замандаш сәхифәсенең геройы Татарстанның атказанган юристы Гөлнур Сафина. Итекле футбол һәм сиберкебол Казан паркларында яңа ел чаралары дәвам итә. Аш-су ustaсы Резида Хәсәйнова бу юлы пешкән бәрәңге тутырырга өйрәтер. Көңелле яллар эшлекле көннәр белән алмашынсын, җиң сызганып башкарган эшләрнең җимешләре дә татлы һәм күзгә күренерлек булсын. И балалар, эшләгесез иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Эш атнасының җиңел узуын теләп, бүгенгә саубуллашабыз. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Мазара тапшырган иҗат төркеме алып баручылары Луиз Закирова һәм Алмаз Гәрәев иде. Луиз, бар Исән сау бул. йөрегез. Мин иртәгә хәлек монда калам. Ярый, сөйләшик. Эшләреңә чакыр, генә тапкыр.